Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя расули саййидина Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Һәммәләребезгә дә Аллаһ субхана ва тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен. Барчаларыбызга да саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсен. Һәм шушы юлдан инде баруыбызны насыйп кылсын. Бу дөньядан үз рәхмәтләренә ирешеп, ахирәттә дә үз рәхмәтләре белән җәннәтләргә ирешүләребезне насыйп кылсын. Бүген инде без э, мөселманның үз баласы белән булган мөнәсәбәтен карап китәрбез, чөнки ул иң әһәмиятле нәрсәләрнең берсе. Чөнки ул безнең киләчәгебез, балаларыбыз. Без бүген ничек аларга карыйбыз, ничек алар белән мөнәсәбәттә булабыз, алар ничек тәрбиялибез, безнең илебез дә киләчәктә шулай булачак, үзебез дә шулай булачакбыз. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Коръәни Кәримдә Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Әл-мәлу вәл-бәнуна зинатул хаятид дөнья. Мал һәм балалар дөнья тереклегенең зиннәтләредер ди. Чынлап та балалар тормышының куанычы, ата-анасының шатлыгы, әгәр дә ата-анасына лаек булырлык итеп дөрес тәрбия ала алсалар. Моның өчен ата-ана баласына тиешле игътибар булырга э, бирергә тиеш. Әгәр дә балага тиешле игътибар бирелмәсә, бала киресенчә ата-анасына кайгы-хәсрәт кенә китерә торган булып кала. Андый бала ата-анасына дөньяда гына түгел, хәтта ахирәттә дә кайгы-хәсрәт китерәчәк. Дөнья тормышы үтүче, ә инде ахирәт мәңгелек, ахирәттәге бәла-каза да мәңгелек була. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә адәм баласын кисәтә. Я әйюһәлләзина аману ку анфусакум ва әһликум нара ва кудухан насу вал хиҗарату галәйһа малаикатун гилазун шидадун ла ягсун غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, "И мөэминнәр, үзегезне һәм өй җәмәгатьләрегезне җәһәннәм утыннан саклагыз, ягъни шәригать хөкемнәрен дөрес үтәп, җәмәгатьләрегезгә шәригать хөкемнәрен дөрес өйрәтегез. Ул утның утыны кешеләр һәм ташлардыр. Ул җәһәннәмгә билгеләнгән газап фәрештәләре бар, алар җәһәннәм әһеленә каты сүзле, каты куллы, газап кылуда бик куәтлеләрдер, алар үзләренә булган боерыкларда Аллаһыга һич хилафлык кылмаслар, Аллаһыдан нинди боерык булса, шуны эшләрләр. Үзен һәм өй җәмәгатьләрен җәһәннәм утыннан саклау, үзен мөселман санаган һәркемнең бурычы. Кыямәт көнендә Аллаһ Субхана Тәгалә каршында гаилә әһелләренең бер-берсе белән куанышып, Аллаһ ризалыгын алып җәннәткә ирешүе, бер-берсе белән дошманлашып җәһәннәмгә ирешүләреннән яхшырактыр. Бу хаклыкны аңлаган кешеләргә Расулла саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, син үтерсәң сиңа якты биргән, сине үтерсә сине җәннәткә керткән дошман синең дошманың түгел. Ә менә үз каныңнан яралган балаң һәм үз кулларың белән эшләп тапкан малың синең чын дошманыңдыр ди. Һәм инде дөнья ул сынау урыны, кемдер кем беләндер сынала, дошманлаша, хәтта үтерешергә дә мөмкин. Кайсы дөрес, кайсы дөрес түгел икәнен без инде аңламаска да мөмкин. Һәм инде ана Чикатили дигәнне үтергән иде, хәтерлисездер, моннан байтак еллар элек инде э, бик күп кешеләрне җитмешләп дип әйтим, инде ялыша торганмындыр бәлкем санында. Шуның өчен өч кешенегә үлем җәзасы биреп, инде нинә дә кергән булган, әмма инде соңыннан инде бу кеше э, э, үлгән, үтергән дип хөкем ителгән, үтергә хөкем ителгән кешеләр түгел, ә шул Чикатилиның гаепле икәне ачыкланды, әмма инде тегеләр җәзасын алган. Мине моны искә төшереп әйтәсе килә. Фәкать дөньяда без белмибез. Күпме генә тикшерүләр үтсә дә, белмәскә мөмкинбез. Кемнең кемгә дошман икәнен, кемнең кемне үтергән. Инде ачык беләм дигәндә дә ул алай булмаска мөмкин. Һәм инде дусны дошманнан аера торган кайсы дус, кайсы дошман икәнен билгели торган, күрсәтә торган көн ул кыямәт көне. Дөньяда бер-берсе белән дошманлашкан, хәтта үтерешкән кешеләр кыямәт көнендә дус булырга мөмкиннәр. Чөнки алар бер-берсенең кимчелекләрен күрсәтәләр, гайбәтләрен сөйлиләр, шул сәбәпле аларның гөнаһлары бетүгә сәбәп булалар. Ә менә инде үз каныннан яратылган, дөньясын, җанын бирергә әзер булган баласы өчен адәм баласы бу дөньяда төрле гөнаһларга бата. Яхшы балалар бакчасына, яхшы мәктәпкә, яхшы институтка, яхшы эшкә урнаштырам дип, ришвәт бирә, рибага керә, хәләлгә, хәрәмгә битараф була һәм башка бик күп гөнаһлар да эшли. Баласының гөнаһларын яшерә, дөрес тәрбия бирмичә аның тәрбиясез үсүенә, Раббысын танымавына сәбәп була. Дөньяда өзелеп сөешә торган ата-ана һәм бала кыямәт көндә ачык дошманга әйләнергә мөмкиннәр. Чөнки без инде бу дөньяда дөнья белән генә чикләп, дусны, дошманны шушы дөнья күзлегеннән карап бәя бирәбез. Әгәр дә безнең иманыбыз көчле булса, ахирәт турында уйласак, без ахирәткә карап бәя бирер идек. Һәм шуңа күрә дә ул инде бу дөньяда дошманлашкан кешеләр инде э, ахирәттә алар дус булырга мөмкиннәр һәм балалар да шулай ук. Ни өзелеп сөя торган бала аңар инде күпме гөнаһларга батып һәм ахыр чиктә ул кыямәт көнендә әйтергә мөмкин. Я атам-анам, нигә мине имансыз, динсез итеп тәрбияләдегез? Я Раббым, минем гөнаһларыма, минем динсезлегемдә ата-анам гына э, гаепле, аларны җәзага тарт дип әйткән ата-анадан да э, хәсрәтләнүчерәк кеше булырмы ул көндә уйлаганда? Чөнки һәр бала фитри иман белән дөньяга килә һәм аның ничек үсүенә фәкать ата-анасы гына җаваплы. Һәм инде кыямәт көндә ата-ананы, э, ата улны, ана кызны белми торган көндә, әлбәттә, бу дөнья белән фикер йөртергә кирәк түгел. Анда икенче төрле була. Анда инде баланың атада кайгысы булмый. Чөнки җәннәт бар, җәһәннәм бар, икенең берсе. Анда беркем беркемне якламый, беркемгә беркемнең файдасы булмый торган э, вакытта. Һәм анда мин инде менә э, үткән вакытларда әйткәнем, өч тапкыр торгызылып басырга, беренчесе тартышу, тарткалашу белән беренче икесе узар дип. Һәм инде менә шушы бала да ул көнне әгәр дә безгә шушындый иттереп таләпләрен куя башласа Аллаһ Тәгалә каршында, мин гаепле түгел, ата-анам гаепле, аны җәһәннәмгә керт, мине җәннәткә керт дип. Чөнки анда инде һәркемнең үз кайгысы булачак, әйткәнемчә. Расулулла саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, һәр бала фитри иман белән, ягъни Аллаһ Тәгаләнең берлегенә ышаныч белән туа. Фәкать Аны ата-анасы гына яһүди, насара яисә мәҗүси итеп тәрбияли. Бүген көндә балаларның наркоман, карак, җинаятьче, сектант, имансыз булып тәрбияләнүләрендә фәкать ата-ана гына гаепле. Һәм инде менә безнең үзебезнең бу милләтләр мәсьәләсенә халкыбызга килгәндә дә урыс галимнәре, дәүләт башында торучылар мәктәптә дини тәрбия, дини укытырга булырга тиеш диләр. Менә э, э, дин башлыгы булып Татарстанга Феофан килде. Ул быел менә Казанда ике христиан мәктәбе ачырга дип уже шундый сүзләр алып бара. Ә бу мәсьәләне без менә инде күптән күтәреп килсәк тә, әле бүгенге көндә бездә юк, бездә толерант булырга тиеш. Бездә ни булыр, диннәр тарихы укытсак шул җитә. Бездә инде дини әхлак кына булырга тиеш, башка бер әйбер дә булырга тиеш түгел дип безнекеләр әле һаман да шул религия опиум для народа дигән терминнан ерак китә алмыйлар. Мәктәпкә дин кертмәс өчен теш тырнаклары белән ябышканнар. Һәм инде бу критика дәүләт кешеләренә генә кагылмый, бәлки халкыбызның үзен мөселман санаучы һәр берсенә кешесенә кагыла. Инде э, син нинди диндә дисәң, күпләр мин мөселман ди. Әмма менә шушы бала тәрбияләү мәсьәләсенә килә башласаң, инде үскәч үзе сайлар э, дип әйтүчеләр аз түгел. Мәчетләрдән, мөхтәсибәтләрдән инде э, балалар бакчасы, мөселман балалар бакчасы ачырга дип, мөселман балаларына мәктәпләр ачырга дип таләпләр куеп йөрүчеләр бар, әмма үзләренең балаларын илтүчеләр юк. Моннан байтак еллар элек инде балалар бакчасы да ачып каралды, әмма балаларын китермиләр. Һәм инде э, мәктәпләргә китергәндә дә менә әле яңа гына берничә ел гына әле нидән шушы гимназиядә балалар э, җитәрлек дәрәҗәдә җыела башладылар. Инде ачылуына 10 елдан артык вакыт узып китсә дә. Һәм инде бала тәрбиясе Бүгенге көндә инде ул, ул беренче планда булырга тиеш. Һәм инде мин инде әйткәнемчә, балаларын мәктәпләргә, балалар бакчаларына бирмәүчеләр турында гына аерып әйтмим, менә бирмиләр дип бөтен кешегә. Мин әйтәм, кемнәр дәгъвалап йөри һәм ахырда үзләренең дәгъваларын да үтәмиләр. Алар менә кирәк диләр, әйтә башласаң. Баланы бәләкәйдән тәрбияләргә кирәк. Ә тәрбияләргә куша башласаң, инде ул менә мин әйткәнчә шул балалар бакчасы ачарга кирәк диләр, балаларын бирмиләр. Мәктәп ачарга кирәк диләр, мәктәпкә бирмиләр. Мин шушылар турында инде аерыбрак әйтәсем киләдер. Һәм инде мәчетләрнең муллаларны сүгәргә инде сәбәп эзләп, тавышга чыгаручылар, алар инде ана шулар. Ни дә булса кимчелек эзлиләр. Нишләп сез тегене эшләмисез, моны эшләмисез дип. Бала тәрбиясе хакында шәригатьтә ачык күрсәтелә. Кешене ничек һәм кайчан тәрбияли башларга кирәклеген белү өчен иң элек аның үсеш үсешен карап китәргә кирәк. Чөнки үсеп җиткәч кенә, ах, син каян килеп чыктың мондый тәрбиясез дип әйтүдән файда юк. Эш узган була. Расулла саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, чынлыкта сезнең һәрберегезнең яратылуы ана карынында бара. 40 көн орлык рәвешендә, аннары шул ук вакыт оешкан кан рәвешендә, аннары шул ук вакыт тән кисәге рәвешендә, аннары аңа фәрештә җибәрелә, ул аңа җан өрә һәм фәрештәгә дүрт нәрсәне язырга кушыла, баланың ризыгын, гомер озынлыгын, гамәлен, бәхетлеме яисә бәхетсезме булачагын. Бердәнбер Аллаһ белән ант итәмен, чынлыкта сезнең кайберләрегезнең гамәлләре җәннәткә ирешүчеләр гамәлләренә тиң булыр кебек. Аңа ул кул сузымында гына булыр. Әмма язмыш аның өстенә хакимлек итә, ул җәһәннәм әһеле гамәлен эшли һәм шунда ирешә. Ә икенче берләрегезнең гамәлләре җәһәннәмгә ирешүчеләрнең гамәлләренә тиң булыр кебек. Аңа ул кул сузымында гына булыр, әмма язмыш аның өстенә хакимлек итә, ул җәннәт әһеле гамәлен эшли һәм шунда ирешә. Бу хәдистә кешенең яралганнан алып үлгәнчә кадәр булган тормыш этаплары санап кителә. Аларның һәрбер өлеше кеше өчен әһәмиятле. Чөнки ул тормышта бер үзе генә түгел, аның белән бергә аны һәрвакыт котыртып торучы шайтан да бар. Аллаһ Тәгалә Адәмне халык кылу белән иблистә көнчелек уяна һәм ул кешеләрне аздырырга тырышачагы турында Аллаһ Субхана Тәгалә каршында вәгъдә бирә. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: "Калә фәбима әгвәйтәни ла әкъгуданна ләһум сиратакал мустаким, сумма ла атияннахум мин байни әйдихим ва мин халфихим ва ган әйманихим ва ган шамаилихим." Вә лә тәҗиду әксәрәһум шәкирин. Иблис әйтте, Адәм өчен мине аздыруың сәбәпле, бәндәләреңне алдап аздыру нияте белән туры юлың өстендә утырачакмын. Аннары аларны аздыру өчен артларыннан, алларыннан, уңнарыннан, сулларыннан килермен, шуннан соң аларның күбрәген шөкер итмәүчеләрдән, шөкер итүчеләрдән тапмассың. Дип, инде Иблис вәгъдә бирә. Кешенең тормышы тулысы белән шушы шайтан белән бара. Дөресен аңларга кирәк, кеше шайтанны бер өлкәдә дә җиңә алмый. Ул аның белән җиңешә алмый, ул аңардан котыла да алмый. Ул аңардан бары Аллаһ Субхана Тәгаләгә сыенып кына сакланып кала ала. Чөнки шайтан кеше күрмәгәнне күрә, кеше белмәгәнне белә. Шуңа күрә дә адәм баласы гомеренең һәр өлешен гыйбадәттә, догада, зикердә уздырырга тиеш. Үзенә калкан иттереп, шайтаннан саклану өчен шы әйтелгәннәрне кабул итәргә тиеш. Кеше бәлигатькә ирешкәч дөрес тормыш алып барсын өчен, аның бәлигатькә ирешкәнче булган тормышы дөрес булырга тиеш, ягъни ул дөрес тәрбия алырга тиеш. Балага тәрбия туганчы ук, никахлашканга кадәр үк, хәтта ярәшкән вакытта ук башланырга тиеш. Ә бүген тормышта киресенчә, зина кылып, кәләш балага узып, никах укылган, туйлар уздырылган очраклар да аз түгел. Аллаһ Тәгалә бу аптыраганнан укыган никахларны кабул кылсын. Кимчелекләрен гафу кылсын, азмы-күпме сөйләнгән вәгазьләр өчен әҗер-савапларын бирсен һәм шул вәгазьләр мәҗлестәгеләрнең, бигрәк тә яшьләрнең дингә кайтуларына сәбәп булсын. Ир белән хатын урынга ятканда ук һәрвакыт Аллаһның исеме белән тиешле догасын укып ятарга тиешләр. Мәсәлән, түбәндәге доганы. Бисмиллаһи Аллаһумма җәннибнә шайтаны Вә җәннибиш шайтаны мә разактана. Я Раббым, шайтанны бездән һәм бездән туачактан ерак кыл. Очраклы рәвештә зинадан ясалу сәбәпле бала көтелгән түгел. Күп очракта ул кирәк тә түгел. Шуңа күрә дә ата-анасы аннан котылу юлын эзли. Бүген ун йөкле хатынның икесе генә бала таба, сигезе аборт ясата. Ә төрле юллар белән баласын төшерә. Дөньяда килгән азмы-күпме дөньяга килгән азмы-күпме яшәгән кешене үтергән өчен үлем җәзасы бирелә, ә дөнья да күрмәгән баланы үтергән анага нинди җәза бирелергә тиеш соң? Үз яралгысына дөнья яктылыгы кызганган анадан да нинди яхшылык көтәргә була? Кешенең тормышы ана карынында дүрт айлык вакытта, аңа җан кергәч башлана. Шушы вакыттан ук бала начарны яхшыдан аера, үзен күтәреп йөри торган анасының начар гадәтләре өчен кайгыра, борчыла, үзенең хәрәкәтләре белән бу анасын бу начар гадәтләрдән сакларга тырыша. Әле ул шайтан коткысына бирелмәгән, Раббысын онытмаган. Кулына пиво шешәсе тоткан, авызына тәмәке капкан, бүген иртәгә бәбәйләргә торган ананың корсагындагы баладан да бәхетсезрәк бала юктыр. Чөнки ул вакытта ул дөньяны күрмәгән, дөньяга батмаган, ә инде Раббысын әйтеп кителгәнчә онытмаган, ә инде ул шушы дөньяга килгәчтен ул инде куркып э, тора. Шушы самими бер катлы бала дөньяга килә. Аны ни көтә соң? Беренче чиратта үзенең корбанын шайтан көтә. Бала аңлый, кем кулына эләккән һәм кычкырып җибәрә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, адәм баласы дөньяга килгәндә аңа шайтан кагыла һәм ул кычкырып җибәрә. Мәрьям белән аның улы шайтан кагылудан имин булды ди. Шушы кагылудан соң кеше үзенең тормышының калган өлешен шайтан белән бергә алып бара. Кеше кая гына барса да, аны шайтан тозаклары көтеп тора. Шуңа күрә дә бала дөньяга хәзерлек белән килергә тиеш. Аның шайтанга каршы тора алу сәләте, иммунитеты булырга тиеш. Кеше үзенең баласына төрле чирләргә каршы прививкалар ясата, аның сәламәт булуы турында кайгырта, әмма рухи ягын оныта. Ә инде рухи гарип кеше сәламәт була алмый. Күпләр корсактагы баланы балага санамый, аның корсактагы тормышына игътибар бирми. Бала динсез ананың әхлаксызлыгыннан арып-талып, үзенең дә динсез тормышка килгән аңлап туа. Ярый ла бала дөньяда тулы гаиләгә килсә, ә бит бүген 82 процент Россиядә гаилә таркала. Бөтен Россия 82 процент. Бүген Россиядә 2 миллион бала ятим бала балалар йортында тәрбияләнә. Аларның бит күбесе гомумән гаилә күрмәгән һәм аларның 90 процентының ата-анасы исән. Балалар йортында тәрбияләнгән бала гаилә корырга сәләтле түгел. Аннан меңнән бер дип тә әйтеп булмый торгандыр гаилә кора ала торганнарын. Ә инде 2 миллион бала шушы балалар йортында тәрбияләнсә, бүгенге көндә 6 миллион бала сукбай, ягъни беспризорник булып йөри. Һәм инде безнең менә бер хәзрәтебез, моннан бер 5-6 еллык укып кайткан иде Мәскәү югары уку йортында, һәм инде Мәскәүдәге 70% студентның паспортларында атасының исеме юк дип әйттеләр дип, шунда аларга лекция сөйләгәннәр. Менә бу күрсәтеп тора безнең менә балага булган мөнәсәбәт һәм бу илнең киләчәге бармы, әгәр дә ул шулай дәвам итсә. Һәм инде без менә балаларны корсакта вакытта нидә дип әйтәбез, баланы тәрбияләгәндә, үзебезнең кызларыбызны аерым гына калдырмыйк. Мин никахларда әйтәм, нидән, аналары белән кияүгә чыкканчы кадәр аларны үзләрен генә бер кая да калдырырга кирәк түгел. Чөнки менә бүген әйтеп кителгәнчә, шайтан алар янында була. Һәм инде бүген халык Расулла саллаллаһу алейһи вәсәлләм кисәткән кыямәт алдыннан булачак ач күзле халыкны хәтерләтә. Ул үзе турында гына уйлый. Аның бала да табасы килми, тапканын да үстерәсе килми. Һәм инде менә шушы ни белән яхшы әхлак белән түгел бит, менә шушы нәкъ менә шушы бала мәсьәләсе белән бөтен Европа череп юкка чыгып бетеп бара. Шушы дөньяга бату сәбәпле, ач күзлек сәбәпле. Аларга зина да хәзер ир белән хатын арасында гына канәгатьләндерми, ир белән ир, хатын белән хатын. Һәм инде бернинди бала турында сүз бармый. Ул үзеннән үзе менә шул Европа череп юкка чыгып бара. Һәм безнең халык та шуңа кереп бетеп бара. Моннан без үскән вакытта ишетмәгән, уйламаган, күз алдына да китермәгән нәрсәләр бүген гадәти булып баралар. Ә бит уйлап карасак, ата-ананың бала алдында фәкать өч бурычы бар. Беренчесе дөньяга килгәч матур күркәм исем кушу, икенчесе уңны-сулны аера башлагач Коръән өйрәтү, аңа дөрес тәрбия бирү, өченчесе әгәр балигатькә ирешсә, өйләндерү, кияүгә бирү. Менә хәзер карап китсәк әгәр дә без аларның, безнең халык менә шушы фәкать ата-ана алдында өч бурыч бар. Шушы өч бурычның берсен дә үтәми. Халык тарафыннан әйткәнемчә инде болар үтәлми. Ана карыныннан инде рухи гариплек алып туган балага тугач тынычлык юк. Иң беренче чиратта аңа теләсә нинди мәгънәсез исем кушалар. Әле бүгенге көндә дә революцион көнбатыштан кергән исемнәр кушу бара. Исем кушу башка бер милләттә дә бу кадәр үк көлке дәрәҗәдә түгелдер. Инде ничә мең еллар кушылып килгән Габдулла, Габдрахман дигән кебек э, исемнәр нигәдер бүген халыкка ят булып күренәләр. Алар Марат, Эмиль кебек француз исемнәрен бүген э, кушарга яраталар һәм бу исемнәр әле бүген дә модадан чыкмаган. Французлар нигәдер Гали Вәли дип кушмыйлар бит берсе дә. Һәм инде берәү э, бер ханым керде, олы яшьтәге әбисе, оныгы шушылай вәгазь сөйләгәч, ул әйтә, ничек минем оныгым ди, оялмыйча Габдрахман исеме белән мәктәп бусагасын атлап керсен ди. Менә безнең менә бу нидән. Һәм инде э, соңгы вакытта менә әйткәч, менә кушалар Луиза дигән Париж коммунасы каһарманы э, Луиза Мишель хөрмәтенә булган исемне безнең татарлар кушалар. Ә руслар инде алар дөресен генә әйткәндә э, хөрмәткә лаектыр бу мәсьәләдә. Алар безнең кебек бу кадәр үк батманнар. Һәм инде ул исемнәр турында күп әйтеп китәргә булыр иде. Бик күп мәгънәсез исемнәр әле бүген дә кушылар. Миңа шулай ошый, и бетте. Ну, ошап кына булмый бит инде ул. Һәм инде ата-ананың менә бу беренче хакы үтәлми. Бөтенебез дә күреп тора. Күп очракта, ну, соңгы вакытта инде алга китеш бар, әлбәттә. Ата-ананың бала алдында хакларының икенчесе аңа дөрес тәрбия бирү, э, Коръән укырга өйрәтү. Һәм инде гомумән инде менә бу алганда балага э, кала ул дөрес тәрбия бирүгә кайтып кала. Бала тәрбияне балалар бакчасында яисә мәктәптә түгел, бәлки гаиләдә, өйдә алырга тиеш. Дөрес аңларга кирәк, балалар бакчасы, мәктәп балага дөрес тәрбия бирми, чөнки анда э, мәктәптә, мәсәлән, анда только фәннәр генә укытыла, бары тик фәкать. Һәм инде ә, балалар бакчасына килгәндә анда төрле милләттән балалар җыела да һәм берсен дә рәнҗетмибез дип, гомумән динсез тәрбия бирелә. Һәм инде бүгенге көндә ата-ана баласын балалар бакчасына үзе тәрбиялисе килмәгәнгә генә илтеп бирә. Аналар да инде өйдә ятудан туйдым дип, э, нитерә, бала икенче планга кала. Өйдә ятудан туйдым, туйдым, эшемә чыгасым килә. Һәм бала алдындагы бурыч турында, Коръән өйрәтү турында бүген уйлап та каралмый. Һәм инде болай җиңел бит икенче яклап караганда балалар бакчасына илткәндә. Әгәр дә тәрбияле үсә икән, минем балам, менә мин ни ди маладис. Һәм инде әгәр дә тәрбиясез үсә икән, балалар бакчасы аның тәрбиясез җүнсез булды. Һәм инде шулай иттереп ул инде котылам дип уйлый. Әмма кыямәт көнендә барыбер ата-ана җавап бирә. Мәктәп тә җавап бирми, балалар бакчасы да җавап бирми. Һәм инде хәтта мәктәптә укыганда да балаларының төнге якта булган кичтән кояш баеганнан соңгы вакыты белән дә кызыксынмыйлар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, караңгы төшеп бер сәгать узгач, балагызны урамда калдырмагыз, аңа шайтан ияләшә ди. Бала мәгънәсез исемгә ия булып, динсез тәрбия алып, үзенең Раббысын оныткан хәлдә, дини күзлектән караганда рухи зәгыйфь булып бәлигатькә ирешә. Ата-ана өстендәге өченче бурычны да үтисе урынга, күзең күрә, колагың ишетә һәм инде киенә беләсең, үз көнең үзең күр, үз парың үзең тап ди дә чыгарып җибәрә. Һәм инде ул ярый менә без үскән вакытта әби бабайлар янында үстек күпләребез. Нидер элеккедән калган дини тәрбиябез бар иде. Ул вакытта ул кадәр үк аның нәтиҗәсе күренмидер. Ә бүген менә күренә инде, менә шул 82% гаиләнең аерылуы шул күрсәткече булып тора торгандыр. Һәм инде элекке заманда димләп өйләндергәннәр. Һәм менә хәзер дә китте, ул ни әкренләп булса да бара димләү, ярәшү ниләрен инде кызны белән җегетнең бер-берсен белеп, әмма инде бу элекке заманда ата-ана димләгән, караганнар, җиде буын бабасына кадәр, җиде буын нәселенә кадәр тикшергәннәр һәм инде аларның тәртибен, гаиләсенең гаиләдәге үзара мөнәсәбәтне һәм инде турында уйлаганнар. Дөресен генә әйткәндә, алар үзләренең нәселләре турында кайгыртканнар. Әлбәттә, ул шулай ук үз парыңны үзең тап дип әйтү җиңел. Әгәр дә ни булса, аерыша башласалар, инде кая карадың дип, икесенә дә инде үзеңнең шелтәләреңне белдерергә була. Нигә карап өйләнмәдең, нигә карап кияүгә чыкмадың дип. Әгәр дә инде ата-ана кызын кияүгә бирә икән, яисә малаен өйләндерә икән, ул вакытта малай улы һәм кызы ата-анасына претензия белдерә. Нигә миңа җүнле кеше тапмадың дип. Монда да ата-ана җаваптан котылам дип уйлый. Әмма кыямәт көнендә бу очракта да ул үзе җавап бирәчәк балаларының бәхетле, бәхетсез булулары өчен. Һәм инде бала тәрбияләү, әйткәнемчә, җәмгыятьтәге иң әһәмиятле мәсьәлә, аның киләчәген билгели. Фәкать ике-өч буын халык бала тәрбиялисе урында коммунизм тәрбияләп карады. Балаларын да коммунистик җәмгыятькә яраклы иттереп тәрбияләнсеннәр өчен балалар бакчасына бирде. Нәтиҗәдә бүгенге көндә күрәбез, ачык күрәбез, коммунизм да юк. Коммунизмга инде тәрбияләнгән балалар да бернәрсәгә яраклы түгел. Һәм инде бу зур күпчелектә шулай. Заводларда һаман пенсионерлар эшли, яшьләрнең эшлисе килми. Һәм инде башка нине генә алып карасаң да, кайсы э, сфераны гына алып карасаң да, һәр җирдә шулай. Э, э, Әбу Хурайра радиаллаһу анһу риваять кылына, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр дә бәндә үлсә, аның гамәле киселә. Мәгәр өч нәрсәдән киселмәс. Җария садака, дәвамлы садака, аның белән файдалана торган гыйлем һәм аңа хәерле дога кылучы изге бала. Дөнья бетә, ничек кенә булса да, ахирәткә ирешәчәкбез, иншалла. Әгәр дә кем үзенең баласын дини иттереп тәрбияли икән, аның дини балалары аның өчен дога кылып торалар. Һәм инде әгәр дә инде дини тәрбия алмый икән, болай да аның бер әйберсе дә юк. Һәм инде әҗер савап барга хәтта догасы да булмаячак. Һәм инде бүген шулай ук менә бу э, ата-аналар инде дини белем, дини тәрбия э, бирүне кирәккә санамыйлар. Һәм инде ул баласын спорт, музыка, шахмат һәм төрле-төрле мәктәпләргә, э, түгәрәкләргә йөртәләр. Һәм барыбыз да аңлыйбыз, дөнья мәңгелек түгел. Кайчандыр ата-ана картаячак, балаларына дини тәрбия биргәннәрне балалары караячак, үлгәч хәерле догалар кылачаклар. Аларның яхшы гамәлләре үлгәч тә артып торачак. Балаларын балалар бакчасына илткәннәрен Ягъни балалары хөкүмәт йортында тәрбияләгәннәре үз чиратында ата-аналарын картлар йортларына, ягъни хөкүмәт йортларына илтәчәкләр, үлгәч тә аларга тәрбиясез балаларына бернинди дога да ирешмәячәк. Һәм инде э, э, нидән бүгенге көндә менә үткәннәргә дә э, тәргәдер буладыр инде э, яшьләребез зурраклар нәтиҗә ясарга буладыр. Кайчан гына әле квартирлар бүлеп, шундый зур-зур постлар алып торган КАМАЗ э, җитәкчеләре дип әйтик инде, бомж булганнарын да күрергә туры килә, берәм-сәрәм булса да. Һәм инде зур танылган шәхесләрнең балалары общежитиедә, тулай торакта бер бүлмәдә балалар янында урын таба алмыйча картаеп үлгәннәре дә бар. Аларын да күрергә туры килә. Шуңа күрә яшь чагында ул игътибар бирмисең, әмма картайгачтын ул барсы да кирәк, әмма картлык белән генә калмый, бу дөнья бетә, ахирәткә дә ирешәсе бар. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм балаларга бик игътибарлы булган, ул аларны сөйгән әлбәттә, иркәләгән, алар белән уйнаган, йөгерешеп тә уйнаган һәм инде башкача да инде э, ул шул ук вакытта ул аларга тәрбия мәсьәләсендә бик таләпчән булган. Ул әйткән, балаларыгызга 7 яшьтән намазга басуны боерыгыз. Инде 10 яшьтән ул моны эшләмәсә, сугыгыз. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, Дин кардәшләрем, балаларыгызга инде дини тәрбия бирергә ашыгыз. Шуны әйтер идем, бала дини булыр дип курыкмагыз. Динсез, имансыз булыр дип куркыгыз. Ул дини тәрбия алып та бик теләсәгез динсезлеккә күчәргә мөмкин, ансы бер дә авыр түгел. Ә инде динсез тәрбия алып, тәмам бозылгач, аны никадәр генә теләсәгез дә динле, тәрбияле бала итеп булмаячак. Бүген балаларны мәчеткә, мәдрәсәләргә китерергә кирәк. Һәм инде үзегезгә дә кичекмичә инде менә монда ниткәннәр инде туганнарыгызны да алып килергә, бөтен җәмгыять белән дингә килергә кирәк. Һәм иртәгә соң була. Һәм инде балалар мәсьәләсенә килгәндә, менә бүген күпләр уйлый, менә югары белем бирәбез, югары белем бирәбез балаларга дип. Баласы ала аламы югары белем, ала алмыймы? Күп акчалар тота, аның өчен инде үзенең сәламәтлекләрен бетереп югары уку йортларына кертә. Керсен, гади эшче булсын. Әмма дини булсын. Э, э, без э, ул бит инде менә соңгы вакытта килеп чыккан мода гына бөтен кеше дә бит инде юрист булып бетә алмый, аны инде телевизордан да күрәбез. Юристлыкка, экономистлыкка укыйлар. Әмма инде бөтен кеше дә бит инде аннан гына тормый. Гади эшче, матур гаилә кора торган, балалар таба торган, балалар үстерә торган, оныклар белән бергә була торган, безгә оныклар алып кайта торган шундый балалар булса хәерлерәк бит инде. Һәм инде югары белемгә килгәндә дә, ул бит дөньяда, хәтта ахирәт турында әйтмим, дөньяда да бер ни югары була икән, 90% бомж бүген югары белемле. Аларның ике югары белемле булганнары да аз түгел араларында. Һәм хәтта шулардан гына булса да гыйбрәт алырга кирәк. Инде ничә еллар дәвамында мөселманнарны экстремистлар, җинаятьчеләр итеп күрсәтергә тырышу да халык күңелендә сүз калмагандыр. Шуңадыр күпләр инде үзләре дә мәчеткә йөрмиләр, балаларын да йөртмиләр. Һәм инде балаларның мәчет мәдрәсәләргә йөртүләреннән куркырга кирәк түгел. Читкә йөргәннәреннән куркырга кирәк. Бүгенге көндә интернет та эшли. Шул ук динне алар интернеттан алырга мөмкиннәр. Шул ук ИГИЛлар, төрле экстремистик группалар бик матур иттереп шундый теге аларга китереп бирәләр һәм алар чын исламны шунда гына дип күрәләр. Әгәр инде мәчетләргә киләләр икән, мәчеттә бит менә күрәсез, барыбыз да ничек икәнлеген. Ул андый нәрсәләр булмаячак. Экстремизм да булмаячак, башкаларына да урын калмаячак. Һәм инде мәчеткә йөрмәсәләр инде алардан булырга мөмкин экстремистлар, наркоман да бөтенесе дә булырга мөмкин. Һәм инде күзебезне ачып карыйк, дөресен генә әйткәндә, милләт бетә, аны ничек саклау турында уйларга кирәк. Һәм инде нәселебезнең ничек баруы турында уйларга кирәк. Дөньяны бер Аллаһ Тәгалә яраткан һәм дөнья Аллаһ Тәгалә кануннарына гына буйсынып яши икән инде аңлыйбыз икән, аңлыйк шушы бала тәрбияләү мәсьәләсендә дә. Һәм инде безнең алда ике юл. Фәкать берсе дөньяда һәм ахирәттә бәхетле итә торган Аллаһ Тәгалә юлы, икенчесе ике дөньяда да бәхетсез итә торган шайтан юлы. Һәм инде бүген инде менә шул бала мәсьәләсе турында әйттек, әлбәттә, нидә исламда инде кайсы гына мәсьәләне алып карасаң да, ул һәрберсе әһәмиятле, зур әһәмияткә ия. Гаилә мәсьәләсе шушы нидән бала мәсьәләсенә дә килеп тоташа. Бала мәсьәләсе шулай ук гаилә мәсьәләсенә килеп тоташа. Бөтенесе үзебезнең җәмгыятьтәге урыныбыз, бөтенебез бер-беребезгә булган аманәтебез, ышанычыбыз, бөтенесе шушы дингә кайтып кала. Мөхтәрәм җәмәгать, шул дин итек, хәр җәй җитә, җәй көннәрендә дә теге кыш көне укыдык, киләсе кыштан тагын укырбыз әле дип калдырмыйк. Укуларыбызны әйбәт кенә дәвам итик, укыйк, әле киләсе дә иншалла вәгазь булыр. Һәм инде киләсе соң инде яңадан вәгазьләребез бетәр, аннары инде үзегез әкренләп уку ниләрен группаларыгызда, төркемнәрегездә түгәрәкли башларсыз. Инде бала тәрбиялибез дигәч инде анага гына калдырырга кирәк түгел, менә монда ирләр дә күп утыра. Атаның балага биргән иң зур бүләге ул дөрес тәрбия дип пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм. Атаның инде бала белән бәлкем көннәр буе өйдә ятуы кирәк түгелдер. Әмма атаның инде холкы, аның өйдәге булган дәрәҗәсе, шул баланың анасында булган дәрәҗәсе, ул шуннан да зур тәрбия юк. Аның җәмгыятьтә тоткан урыны, әгәр дә инде ул эчеп, салып йөри икән, хатынның акчаларын урлап, яисә анда нидер кыек эшләргә, башка ниләргә йөри икән, ул гаделсез икән, ул бала аңардан үрнәк ала алмый. Шуңа күрә инде менә ата-ана баланы Атаны да тәрбияләргә тиеш, бала да тәрбияләргә тиеш. Бу бер кешенең генә тәрбия чарасы түгел, бер кешенең генә өстенә йөкләтелгән эш түгел. Һәм инде без киләчәк турында уйлыйбыз икән, бүген көндә шулар турында уйларга тиешбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.